Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыру, студияда Ләйсен Ханова, бүгенге төп темалар хакында кыскача. Татарстандагына балалар бакчасына түләү бүтән илебезнең төбәкләренә карый югарырак. Ата-аналар балалар бакчаларына түләүләр арту белән килешми. Алар бу хакта Россия президентына хат язды. Йогышлы авырулар хастаханәсендә буш урыннар юк. Ишәк инфекциясында мандариннарның ни гаебе бар, хәбәрчебез ачыклады. Татарстанда бүгеннән янгынга каршы махсус режим. Балалар бакчаларында планнан тыш тикшерүләр башланды. Яманшыш белән авыручылар күп, чаллыга заманча үзәк кирәк, проблеманы ничек хәл итәргә? Шәһәрдәшебез республика бәйгесендә катнаша. Конкурс иртәгә Казанда үтәчәк. Яңа елдан балалар бакчаларына яңа түләүләр артачак. Бүген мэрияда узган матбугат конференциясында аның сәбәбен аңлаттылар. Бу азык-төлек бәяләре кыйммәтләнү белән бәйле. Тик ата-аналар моның белән килешми. Татарстанда булай да бакча өчен түләүләр югары дип исәпли шәһәрдәшләр. Бу хакта Россия президентына петицияда яздылар. Теманы хәбәрчебез Илсия Валиуллина дәвам итә. Екатерина 2 бала әнисе, улы малайына 6 яшь. Ул балалар бакчасының чыгарылыш төркемендә. Коляскада ятучы кичкенә кызчыгына әле 4 кенә ай. Шәһәрдәш 1 гыйнвардан балалар бакчасына бәяләр артуны хупламый. Гаилә бюджетлары 20 мең сум гына. Бер әти кеше генә эшли. Екатерина бала белән өйдә. Главный вопрос в том, что если ребенок болеет, Монда төп мәсьәлә шунда, әгәр бала авырып китсә, түләү 450 сумга гына кими. Ягъни балалар бакчасына йөрмәсә дә без калган 2600-ны түләргә тиеш булабыз. Бу бик зур сумма. Аны никтер беркемдә хәл итәргә теләми. Ник Татарстанда гына балалар бакчасы өчен түләү югары? Ата-аналарның иң бер чыган сорау шул. Россиянең күп кенә шәһәрләрендә ул 2 тапкыр кимрәк. Айга 1300-1500 сум тирәсе. Авыл җирлегендә исә түләүләр 800 мең сум. Ә Татарстанда авыл җирлеге өчендә, шәһәр өчендә хаклар бер төрле. Мин 4 малай әнисе. Олы улым институтта укый, 2 улым мәктәпкә йөриләр, кече улым балалар бакчасында тәрбияләнә. Балалар бакчасы өчен түләү, айлык түләү артуын мин бик аңлап бетермим. Ни өчен безнең Татарстанда гына балалар бакчасына түләү бүтән илебезнең төбәкләренә карый югарырак? Башкарма комитетта аңлатуларынча, бакчаларда бәяләр арту азык-төлек кыйммәтләнүгә бәйле. Бу хакта бүген матбугат конференциясендә сөйләделәр. Безнең 12 сагать эшли балалар бакчалары. Казанда итек 10 сагать ярым. Бар инде муниципалитетлар 10 сагать кенә эшләгән, шуңа күрә әлбәттә 12 сагать эшләгән садикка түләү күбрәк була инде. Нигә килгәндә инде яңаша түләүгә килгәндә 8% артыграк була инде. Түләү шул ук вакытта нинди льготлар булган, алар барса да калачак. Әлеге ата-аналар баланы бакчага йөрткән өчен уртача 2812 сум түләсә, яңа елдан соң бу сумма 3038 сум булачак. Б категорияга карап үзгәрә. Түләүләр артачагын ишеткәч, Татарстан хатын-кызлары Россия президенты исеменә петиция язды. Аңа 2000-нән артык гаилә кул куйды инде. Имзалар җыю дәвам итә. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Ата-аналар сак булыгыз, шәһәргә ротавируслы мандариннар алып кайттылар. Тиз арада социаль челтәрләрдә шундый хәбәр таралды. Әти-әниләр үзләре дә коткы салуга ярдәм итә. Алар хәбәрне бер-берсенә җибәрә. Әлеге мәгълүматка ышаныргамы, юкмы? Сорауга җавап эзләп, без йогышлы авырулар хастаханәсенә мөрәҗәгать иттек. Йогышлы авырулар хастаханәсендә буш урын юк. Авыруларның 80% ишәк инфекциясе белән авырый. Алия улы белән инде 2нче көн бирде. Балада да ротавирус инфекциясе. Башка бик күп шәһәрдәшләр кебек Алия да эпидемия турында хәбәрне алган. Я эту информацию видела, но Мин бу хәбәрне күрдем, әмма без мандариннар ашамадык. Авырубыз да аларга бәйле түгел. Кичә хастаханәгә кеше күп вакытта ятарга туры килде. Балалар чыннан да бик күп иде, конвейер диярсең. Ротавирус инфекциясы мандариннардан да башка җиләк-җимешләрдән дә күчә алмый. Табиблар шулай ди. Әгәр ул җиләк-җимеш өстендә икән, бусы инде башка мәсьәлә. Шуңа күрә ротавирусны башкача пычрак куллар авыруы дип тә йөртәләр. Чаллыда эпидемия күзәтелми дип ышандырдылар безне йогышлы авырулар хастаханәсендә. я могу официально заявить, что это абсолютная ложь. Бу факт дөреслеккә туры килми. Ротавирус буенча хәл тотрыклы. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. ОРЗ авыруы да гадәттә ротавирус белән бергә туры килә.
Ротавирустан вакцинация прививкалар календарына кертелмәгән. Дөрес аны хастаханәләрдә түләүле ясатырга мөмкин. Ә инде прививка ясатмаучыларга бер генә кагыйдәне үтәргә кирәк: кулларны ешрак юарга. Бу ишәк инфекциясыннан котылуның иң нәтиҗәле усулы. Лесенханова, Рима Алексеева, Дмитрий Рычев, яңалыклар. Татарстанда бүгеннән янгынга каршы махсус режим кертелде. Шул уңайдан балалар бакчаларында чираттан тыш тикшерүләр башланды. Коткаручылар бигрәк тә яңа ел тамашлары үтәсе урыннарга игътибар итә. Бүген шундый тикшерү 49-нчы санлы балалар бакчасында үтте. Кимчелекләр дә шактый. Алар хакында тулырак хәбәрчебез сюжетында. Балалар бакчасында ясалма чыршыгына куелырга тиеш, түшәмгә кадәр 1 метр ара калу мәҗбүри. Музыка залында ким дигәндә 2 янгын сүндерү җайланмасы булсын. Бакчада бу таләпләрнең барысы да үтәлгән. Тикшерү өчен сертификатны гына күрсәтә алмадылар. Моны бүген документларны ала алмыйбыз дип аңлаттылар. Везде свободно открываются. Әшін барлыкта барысы да киресенчә булып чыкты. Эвакуация юлларында ишек ачылмый, проблема күптәнгегә охшаган. Безнең күз алдында балта астасы аны төзәтеп тә куйды. Рукава пожарные у нас проверяются в год 2 раза. С оформлением акта. Весной и осенью. Спуском воды еще весной. Вот. И перекатывается. Инспекторның сораулары булмады. Гөлназ бакчасы хезмәткәрләре барысы да инструктаж үткән. Кагыйдәләрне вахтер Макия Бельцовдан да яхшырак белүче юк. Во-первых, надо сообщить по телефону 01, назвать адрес объекта, место возникновения пожара и свою фамилию. Потом встретить пожарную машину и показать очаг возгорания. Тикшерүнең иң хәлиткеч өлеше янгын куркынычсызлыгы сигнализациясы төймәсенә басабыз. А где оповещение? Да, почему не говорите? Бу исә бакчада эшләүчеләр өчен көтелмәгән хәл булды. Шулай да балалар тиешле вакытта эвакуацияләнде. Кимчелекләр тиз арада төзәтелергә тиеш. Инспектор тарафыннан шундый күрсәтмә бирелде. Ә инде бакчаларда планнан тыш тикшерүләр 20 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Автобус тукталышларына якын килеп булмый, туктап торучы машиналар җәмәгать транспортына кумышаулый. Алар пассажирлар иминлеге өчен куркыныч тудыра. Үзгәреп торучан һава торышы исә хәлне тагын да катлауландыра. Юл кагыйдәләрен бозучы шәһәрдәшләрне җаваплылыкка тартып буламы? Инспекторлар белән рейдта хәбәрчебез катнашты. Тынычлык проспектында Ершов урамы тукталышы. Туктарга ярамый юл йөрү билгесе җиңелчә генә кар белән капланган. Шулай да бу җаваплылыктан азат итми. Билгене күрмәдем, ди Лада маркалы машина йөртүче. Игътибарсызлык өчен акча түләргә туры килде. Аңа 1500 сум штраф салдылар. Надо было срочно позвонить мне. Бик тиз генә шалтыратырга кирәк иде. Искә төште дә шалтыратасы туктадым. Йөргәндә сөйләшергә ярамый бит. Юл билгесенә игътибар итмәдем. Күрмәдем юл билгесен. Менә шуңа ләктем дә. Ә менә уют кафесы тукталышында инспекторга яшь машина йөртүчегә лекция укып алырга туры килде. Автомашина җәмәгать транспорты юлына кумачаулап, тыю билгесе куелган тукталышта тора. Собираемся на работу, жду. Эшкә җыенабыз, дустымны көтәм. Ул монда килергә тиеш иде. Якынча 2 минут эчендә. Менә шуңа туктадым. Яңадан алай эшләмәячәкмен. Кирилл юл йөрү кагыйдәләрен белмәү генә түгел, руль артына да машина йөртү хукукыннан мәхрүм ителгән килеш утырган булып чыкты. Постановление суда было? Вы, значит, будучи лишенным, подъехали сюда? Плохо. Кирилл Петровның машинасын эвакуатор алып китте. Аның үзен полиция бүлегенә китерделәр. Юл иминлеге инспекторларының рейдлары алга таба да дәвам итәчәк. Илсия Валюлина, Гүзәл Хабибуллина, яңалыклар. Яманшыш белән авыручылар күп, чаллыга заманча үзәк кирәк, проблеманы ничек хәл итәргә? Шәһәрдәшебез республика бәйгесендә катнаша. Конкурс иртәгә Казанда үтәчәк. Удобные, теплые куртки Аляски отечественного производства торговой марки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. С изношенной обувью проводится и полный внутренний ремонт, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. При необходимости обувь подгоняется по размеру и полноте ноги. На все работы дается фабричная гарантия. Представители фабрики будут принимать вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 16 декабря в ДК КамАЗ. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11.
С 17 по 21 декабря выставка-ярмарка «Здоровье нации». Уникальный шанс проверить свое сердце бесплатно и приобрести товары для здоровья. Экспокама, Московский проспект, 140Б. Шубный базар из Пятигорска. Огромный выбор новых моделей по ценам производителей. Только с 14 по 19 декабря. ДК «КамАЗа». Приглашаем на дегустацию натурального меда. Цена за 3 литра от 880 рублей. Туры эфирда яңалыклар тапшыруы біз дәвам итәбез. Шолыда онкология диспансеры заман таләпләренә җавап бирмей, 40 ел элек төзелгән үзәкне яңартырга кирәк. Бу хакта республиканың сәламәтлек саклау министры Адель Вафин белдерде. Республикада яман шиш белән авыручылар санын киметү төп бурычларның берсе булып тора. Бу тармак өчен бюджет 230 миллион сумга артырылды. Шолда проблема исә бигрәк тә актуаль. Аны хәл итү юллары бармы? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова сюжетында. Министр әйтүенчә, пациент сәгать ярым эчендә ашыгыч һәм сыйфатлы медицина ярдәме алырга тиеш. Хәзер республикада һәр 45-нче кешедә яман шеш. Авыруга каршы көрәшү өчен Әлмәт, Чаллы, Казан шәһәрләрендә онкология белән авыручыларга ярдәм күрсәтүче зоналар булырга тиеш. Актуальность развития здесь, в Набережных Челнах. Чаллыда онкология үзәге булдыру кирәк. Ресурслар Чаллы кешеләре өчен генә түгел, якын тирәдә яшәүчеләр өчен дә файдага булыр иде. Авырулар кирәкле ярдәмне тизрәк алачак. Чаллыда онкология үзәге булдыру хакында Татарстан президентына тәкъдим белән чыгарга җыеналар. Бу хакта кичә Чаллыда үткәрелгән киңәшмәдә сүз булды. Шәһәрдә тәҗрибәле белгечләр бар, бу монда медицина учреждениесе булдыруның төп нигезе. Когда будет принято решение? Карар кабул ителгәч ресурслар турында да сөйләшү урынлы булыр. Чаллыда иң мөһиме тәҗрибәле белгечләр бар. Дәвалау нәтиҗәле булсын өчен яман җирне ачыклау мөһим. Бу очракта амбулатор ярдәмнең дә файдасы зур. Республикада соңгы елда диспансерлаштыруда катнашучыларның да саны арткан. Тик халыкның күбесе үз сәламәтлегенә җавапсыз карый, анализларны вакытында тапшырмый. Әгәр медицина белгечләренә ешрак мөрәҗәгать итсәләр, яман шеш, эндокринология системасы, йөрәк-кан авырулары хакында күпкә алданрак белеп була. Жылына бер җирибез, обследуемся. А так все нормально. Диспансеризация үтәбез бит инде. Һәр елны флюорография үтеп барабыз. Һәр елны үз вакытында. Медосмотрлар үтәбез елына бер тапкыр эшләй башлагач. Һәр елны октябрь аенда. Я считаю, что недостаточно об этом говорят и доводят до сведения. Мин бу хакта мәгълүмат аз дип саныйм. Эшләгән вакытта гел әйтеп торалар иде, шуңа тикшеренеп тордым. Хәзер белми дә калам. Раньше проходило. Элек ел сайын тикшерелә идем, хәзер спорт белән генә шөгыльләнәм. Яман шеш белән көрәштә барлык ысуллар да кулай, аларны нәтиҗәле куллану кирәк. Сәламәтлек саклау министры шулай дип нәтиҗә ясады. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүген бизнес-инкубаторга автоматлаштырылган техника ясаучылар җыелды. Бирдә роботлар сәнәгатен автоматлаштыру Татарстан 2015 күргәзмәсе башланды. Ул традицион, анда 250 вәкил катнаша. Уйлап табучылар һәм бизнесменнар белән берлектә күргәзмәдә хәбәрчебездә булып кайтты. Форумда катнашучы барлык роботларда кеше тормышын җиңеләйтә. Алар нигездә югары сыйфатлы һәм бик төгәл эшләрне башкару өчен ясалган. Нибары 0,2 мм ялгышлык җибәрүләре бар. Автоматлаштырылган техника ясаучылар нигездә машина төзелеш тармагында эшләүчеләр белән хезмәттәшлек итә. Тик шул ук вакытта алар кече һәм урта бизнесны да унутмый. Последнее время ориентирован. Соңгы вакытта кече бизнес белән хезмәттәшлек итәбез. Алар өчен инвестиция буш сүз түгел, акча дигәнне аңлата. Бизнесменнар роботның аларның эшен җиңеләйтүне аңлый. Бу исә аларга киләчәктә акча эшләргә мөмкинлек бирә. Бу стендка контроль үлчәү приборлары куелган. Аларны төрле өлкәләрдә һәр төрле максат өчен кулланып була. Чтобы не тратить время на обучение. Өйрәтү эшләр өчен вакыт сарыф итәргә кирәкми. Кеше күзенең видеоязмасы ярдәмендә җыю эшләрен башкарып була. Күргәзмәгә бизнесменнар гына түгел, профильле югары уку йортларында укучы студентлар да килде. Арсений Хаткин иң яшь кунак, аңа һәр вакыт ниндидер яңалык уйлап табу ошый торган булган. Здесь в IT-парке я ходила на кружок. IT-паркка мин робот техникасы күргәзмәсенә йөрдем. Хәзер алар турында күбрәк белергә теләп килдем. Форум ел сайын оештырыла. Аның төп максаты сәнәгать тармагында әйдәп баручы предприятиеләргә робот техникасы казанышларын күрсәтү. Исәнханова, Константин Величко, яңалыклар. Шәһәрдәшебез Анастасия Мәрдәнова Татарстанның энҗе бөртеге республика бәйгесендә катнашачак. Ул бәйгегә ай буе әзерләнде. Чыгыш ясар өчен киемнәр табарга, иҗат номеры әзерләргә кирәк иде. Аңа бу эштә балаларның театр сәнгате мәктәбе һәм мастеровой театры ярдәм итте.
Кто-то душу вложит в танец, кто душевно пропоет. Мой мольберт, вот мой избранец. Настя буяулар һәм Альберт белән бала чагыннан ук дус, үзенең мавыгын ул иҗади эшендә дә күрсәтә. Кызның еллар буе ясаган картиналарын һәр тамашачы күрә алачак. Иҗат эшен әзерләүдә театр сәнгате мәктәбенең иҗат студиясе ярдәм иткән. Настяга 24 яшь, аның өчен бу беренче бәйге түгел, тик шулай да бик дулкынлана. Мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында үткәрелүче Татарстанның энҗе бөртеге бәйгесендә катнашу Настя өчен тагын бер хыялы чынга ашу. Главные эмоции, главное новое общение какое-то. Бу минем өчен яңа хисләр, яңа танышлар дигән сүз. Ниндидер урын яулауда артык мөһим түгел, иң мөһиме катнашу. Бу Настяның бәйгедә киячәк күлмәге. Аңа бу номинациягә әзерләнүдә мастеровые театры осталары булышкан. Рәссам Елена Сырачайкина фея ролендә. Хотела 3 цвета, это был синий, голубой и белый. Мин күлмәкне 3 төстән ясарга теләгән идем: зәңгәр, ак һәм зәңгәр су. Тик зәңгәр төс шул кадәр матур булды, калган икесе артык иде инде. Сәхнәгә чыгу өчен барысы да әзер. Инде иртәгә Настя юлга кузгалачак. Бәйге Казанда үтә. Без исә аның бәйгедән якты хисләр белән кайтуын теләп торачакбыз. Лесенханова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, яңалыклар. Сулыкларны саклаячакбыз. 2016 ел Татарстанда су саклау зоналары елы дип игълан ителде. Бу хакта карарга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Әлеге фикер инде апрельдә үк җәмәгатьчелек игътибарына чыгарылган иде. Шул чакта ук республика башлыгы су саклау зоналарын тәртипкә китерү буенча программа эшләргә күрсәтмә бирде. Ә инде Россия буенча 2016 ел кино елы. Бу халыкны әлеге сәнгатькә якынайтуны максат итә. Шулай исә яңа елга әзерләнә. Мәктәп һәм бакчаларда балалар җыр шигырьләр өйрәнә, һәркем якыннары өчен бүләк әзерли. Азатлык мәйданында исә шәһәрнең өр-яңа төп чыршысын сыйлар. Аның утларын билгеле бер вакытта гына кабызалар. Киләсе материалыбыз матурлыкны әлегә күреп өлгермәгәннәр өчен. Менә шундый күңелле нотада мин Ләйсәнханова сезнең белән саубулашам. Иртәгә очрашканга кадәр исән сау булыгыз.